Assalamu alaikum, muhterem milleteşler. Siz Tataristan Yağı Asır kanalını qaraysiz. Efirde Tatarlar Topşuruğu, studiyada İldar Qiyamov. Tatar tarixi boyunca söyleşülerine devam ederiz. Hem bugün şirattagi ekspertlarımızın bilgiçlerimizni təqdim etem. Mirqasim Osmanov isimindagi Altın Urda hem Tatar xanlıqların öyrənü özəgi jetekçisi, tarix fənləri kandidati İlnur Mirğaliyev, hem Qozan Federal Universiteti müğallimi, tarix fənləri kandidati Linar Abzalov. Hayırlı gün, hürmetli qonaqlar. Bugünkü temamız elbette Türkiye-Tatar devletleri bulur. İlnur Efendi, biz bittiğinde uzman tapşırıda etken idik. Altın Orda'nın tarqalığı ol tezgine bulmağın, 100 yıllarga devam etken proses bulgan deyip. Hem mene şundan soň urda nindi xanlıqlarga tarqala kıskaça gına şularını aytып özgürelim. Altın Orda devletinden soň indi Türkiye-Tatar devletleri degan termin kiritilgen. Çünkü alarını bir ülüşü Tatar xanlıqları, ikinci ne üçün Türkiye sözü kullanıla, çünkü alar Türkiye. 100% Türkiye деп әйтегендей, һәм монда Ногай Урдасыннан да билгеле бер компонентлар кергән өчен Төркия татар дип сөйлибез. Алтын Урда үзеннән менә төрле периферияларында дәүләтләр корыла башлый. Иң беренчесе әлбәттә Улы Мөхәммәд Урта Иделгә китеп, монда Казан ханлыгы башлый. Аннан соң инде әйтергә кирәк, Алтын Урда уң кул, сул кулда торган менә сул кулы Абулхайыр дәүләте, күчмә үзбәкләр дәүләте дип әйтәбез. Инде Урта Азиягә китеп, анда берничә үзбәк дәүләте коралар. Аннан соң Казак ханлыгы барлыкка киләчәк атаелысы белән берләшеп. Әмма уң кул дигән инде аның төп өлеше, урта һәм көнбатыш өлеше, алар татар ханлыкларына нигез булып китә. Иң беренче чиракта инде Алтын Урданың төп өлеше менә Улы Мөхәммәдне куып җибәргән Кече Мөхәммәд Улы Урда дәүләте дигән дәүләт була. Ул 1502 елга кадәрле яши. Белгәнебезчә менә Угры елгасындагы теге зурайтырга памятный дата дип тәкертергә теләделәр. Менә шул Әхмәт хан инде аннан соң ул дәүләт җимерелә башлый һәм ул Астрахань ханлыгына кала. Әлбәттә Крым ханлыгы, шуннан соң Касым ханлыгы, аны шулай Улы Мөхәммәд белән менә урыс дәүләте арасында сугышлардан соң җиңелгән урыс дәүләте бирелә һәм андагы Нарушат дигән Алтын Урданың улысы булган, ул Мишәр улысы да дип йөртелә инде. Шуның нигезендә инде Касым ханлыгы барлыкка килә. Менә шу әлбәттә аннан соң уртада шулай соң кулдан күчкән маңгытлар нигезендә Полития дип йөрибез Ногай Урдасы билге булган. Ул да Казан ханлыгыннан соң озак яшәмәгән. Әмма аның компонентлары төрле татар дәүләтләре, казак дәүләтләре, казаклар белән шундый арада булып, бүгенгә кадәр килеп җиткән шулай зур булмаган бер милләт калган. Менә шушы халыклар һәм шушы дәүләтләр дип әйтик. Ногай Урдасы дигән термин яңгырап узды, әйтеп үттегез. Аны турында тулырак әйтеп китик әле. Һәм ул Астрахань ханлыгы белән аларның үзара мөнәсәбәте ничек корылды икән? Хаҗи Тархан татар дәүләтләреннән зур булмаган һәм бик көчле булмаган дәүләт дип әйтик, чөнки халык саныннан да менә төрле галимнәрнең әйтүенчә инде 20 меңнән алып 100 меңгә кадәрле булган халкы дип әйтелә. Урыслар алганнан соң күп халкы качып китә, бер зур өлеше Урта Азиягә китә һәм династиядан да китә. Һәм ул Улы Урданың да дәвамчысы булган өчен аны әлбәттә Крым ханлыгы үзенә басарга тырыша. Әмма менә Ногайларда аны үз кулына басарга тырыша һәм менә Үтәмеш Хаҗиның Кара Таварих әсәрендә менә монда да күрәсез аны. Анда әйтелә инде Ногайлар аннан үзенә ясакта алганнар, 30 мең ясак алганнар дигән шундый фикер бар. Әмма барыбер ничек кенә булмасын, ул бер мустакил дәүләт булган, аның башында ханнар торган, мустакил сәясәтен алып барырга тырышкан әлбәттә. Ногай Урдасын без менә әйткәндә инде ул маңгыт йорты дип тә күп йөртелгән. Аның башында ханнар тормаган, шуңа күрә алар менә бу теге Шингизи дәүләтләреннән соң инде ул системада яшәр өчен ниндидер ханны үзенә китеп кабул итәргә тиеш. Шуңа күрә алар мәсәлән Шибани улысын Себер ханлыгының ханнарын кабул итеп торганнар. Бер өлеш аларның Казан ханлыгында кондоминиум дигән шундый термин бар. Ногай Урдасында да йөри һәм монда ханга да хезмәт итә. Менә Казан ханлыгына да бер өлеше хезмәт иткән. Әйтик, Казан ханлыгын урыслар алганда Ногай Урдасы Казанны якламый, ярдәм итми, әмма бер өлеше менә Юсуф Мирза килә, зур булмаган гаскәр белән булыша. Бу не системный полития дип без аны әйтәбез инде. Ягъни бер дәүләти бер оешма, шундый оешылган бер сообщество да дип әйтә алабыз. Аның башында бәкләр торган, маңгыт йорты дип аталган инде. 1570 еллардан соң ул дәүләт буларак юк, әмма аның кыйпылчыклары дип әйтик, Крым ханлыгында бер өлеше Казак ягына өлешенә кереп китә, үз тормышын дәвам итә. Ләкин менә алар теге көчле бер бердәм дәүләт төзи алмасалар да,
Ләкин менә сәяси тормышта алар бик нык тәэсир иткәннәр. Барлык менә татар дәүләтләренә, Казан ханлыгына әйтик, Кырым ханлыгынамы, Әстерхан ханлыгынамы. Әни өчен Казах ханлыгын без төрки татар дәүләтләренә кертмибез, ханлыкларына. Менә мин сезгә әйттем, Алтын Урда уңкул сулкулдан торган дибез, әйме, сулкулыннан менә ногайлар чыккан. Сибир ханлыгы Шибанилар да сулкулга кергән, яда айрым булган дигән бәхәсләре бар. Әмма сулкулның төп өлеше аның Казах ханлыгы булып китә. Менә шул Абулхайыр Сибир ханлыгыннан Урта Азиягә китеп Тимурлыларны бәреп чыгарып анда үзбәк ханлыклары кора. Шуннан соң алардан аерылып киткән Казак сүзе. Ул Казак сүзе мәсәлән әйтик Касым ханлыгында татар казаклары булган, Казан ханлыгында татар казаклары булган, әйме, Кырым ханлыгында казаклар булган. Казак төрки сүзе. Ул беркемгә дә буйсынмый, гаскәр һәм аны дәүләтләр үзенә әйтик шакырып дәүләт хезмәткә ала. Җәлеп итәләр. Моны урыс дәүләте дә дәвам иткән, урыс казаклары да бар, әйме. Төркиләрдә дә менә хәтта султаннар казаклыкка чыгып киткән. Ягъни мин ханны кабул итмим, үзе Шыңгыз инәсеннән кабул итмим, һәм казаклып йөри, казаковай итеп йөри. Менә Абулхайырдан дәүләтне корганнан бер өлеше аерылып китә, һәм менә Шыңгызлар корган Шагатай улысы булган була. Андагы Магул дип аталган шулай төрки, әлбәттә, ул күчмән дәүләтенә барып анда башта баралар. Аннан соң анда ханнар нәселе, Шагатай нәселе биткән була, алар аны берләштереп, Шагатай һәм менә Алтын Урданың сулкулын нигезендә яңа бер күчмән бер халык барлыкка килә. Башында әлбәттә ханнар тора. Бу Казак ханлыгы. Сулкул белән уңкул күп яктан аерылып торганлыгы, шул тормыш мәсәлән бу якта утырак тормыш булганлыгы аңлыйбыз. Баштан ук менталитет ягыннан да аерма зур икәнен күрәбез. Һәм менә алар чынлап та Шагатай улысының күчмәннәре белән бик якын булганнар. Чөнки күчмән тормышта яшәгәч алар барыбер бер-берсенә якын була бит инде. Һәм менә алар яңа берләшеп, яңа форма барлыкка килгәч, һәм Казак исеме астында берләшкәч, әлбәттә алар аерым бер милләт буларак саналыла. Әйттем инде, аларның алдагы тарихы да бар. Шуңа күрә татар ханлыклары арасына без аларны кертмибез. Шактый кызыклы ханлыкларның берсе ул Кырым ханлыгы. Ленар әфәнде, менә алар турында сөйләбез. Менә Кырым ханлыгы да башка төрки татар дәүләтләре кебек 15нче гасырда барлыкка килә, аңа нигез салучы Хаҗи Гәрәй булып санала. Ләкин Хаҗи Гәрәйдән соң монда тәхеткә аның улы Мәңле Гәрәй утыра, әйеме. Ләкин Мәңле Гәрәй дәврендә Кырым ханлыгы Госманлы империясының өстенлеген таный. Теге русча әйткәндә аны вассалы булып санала. Һәм менә шушы вакыттан башлап инде Кырым ханлыгы Госманлы империясы белән бик тыгыз мөнәсәбәтләрдә була инде. Монда шунда өстәп әйтеп китәсем килә, Госманлылар белән аңлашма төзегән дигән сүз, аны төрек историографиясында мәсәлән Халил Налҗик бик яхшы караган. Әгәр Госманлы нәселе бетсә, идарачы династия бетсә, аның урынына менә Гәрәйләр, Шыңгызлар утырырга тиеш дигән бер аңлашма булган дигән. Әлбәттә аңлашмасы бүгенгә кадәр килмәгән. Кырым ханлыгы соңына хәтле ул үзен бейсез дип ханы да булган кебек. Әмма чынында инде Османлы дәүләте төрекләр ханнарны үзләре алыштырып торганнар, теләгәнчә кайсыларын үтергәннәр, алыштырганнар. Менә безнең Казан ханлыгында утырган Сахип Гәрәйне мәсәлән үтертәләр, дәүләт Гәрәйне китерәләр. Анда шуңа күрә төрек дәүләте әлбәттә Кырым ханлыгын теге үз куласында тоткан инде, аның Осман дәүләте эченә кергән дип әйтә алабыз инде. Менә күп кенә тарихи язуларда Олы Урда дигәнне укып беләбез бит инде. Аның территорияләре кайсы җирләрне биләгән булды икән? Бу ханлыкларны без әгәр дә карасак, алар барсы да бер дәүләт кебек үзләрен хис иткәннәр, һәм бер-берсенә династияларын да чакырып китерә алганнар. Олы Урда үзен бөтен дәүләтләрнең өстенә итеп кабул иткән инде, мин иң бөтенесен берләштереп торам дип. Чынында инде әлбәттә тулысынча ул Казанны да, Кырымны да контрольдә тота алмаган. Ул Кара диңгез буйларын һәм менә Мишера йорты диләр, Астрахань, менә Түбән Идел, ул җирләрне идара иткән. Алтын Урда, Олы Урда җимерелгәннән соң аның төп өлеше Астрахань ханлыгы булып, Хаҗитархан ханлыгы булып калган. Зур өлешен Кырым ханлыгы үзенә буйсындырган. Кара диңгез үсләре инде менә бу Днепр, Дон үсләре. Аның Мишера йорты дигән инде менә Темников, Алатырь, менә ул яклар. Алар без күрәбез 1480дә инде Олы Урда көчсезләнә башлагач, алар авыр хәлдә калалар. Мәҗбүр булалар урыс дәүләтенә керергә.
Соңынан 1502-1504 инде күрәбез документлар бар, алар тулысынча урыс дәүләтенә кереп бетәләр. Һәм соңыннан күп өлеше Идел буе менә Буа, Чистай, аннан соң Шиләбәгә кадәрле таралалар 17-18-дә. Һәм Олы Урданың татарлары бүгенге көндә Идел Урал татарларының зур бер компоненты булып торалар. Аннан соң шуны да әйтергә кирәк, менә Олы Урда ханнары үзләрен Алтын Урданың төп варисы итеп кабул иткәннәр. Һәм менә Олы Урданың ханнары Алтын Урданың бердәмлеген торгызырга омтылганнар. Менә әйтик, Әхмәт хан, шул сәбәпле ул Мәскәү белән дә сугышкан, Иван Иш белән сугышкан, ләкин максатына ирешә алмаган. Шуннан өчен үтергәннәр дигәннән ул менә берләштерергә теләгән өчен. Менә Касыйм ханлыгының үзенчәлекләре нәрсәдән гыйбарәт булды икән? Без бит инде тарих фәненнән шуны беләбез, Сөембикә шунда җирләнгән дигән фараз бар. Тагын нәрсәләр әйтергә мөмкин? Касым ханлыгы инде ул менә Олы Мөхәммәд сиясәте белән бәйле шулай ук башлангыч. Аның улы Касым хан, менә бу Мишәр йортында дип әйтәбез инде. Аның хәтта чын исеме Касым ханлыгы түгел, ул историографиягә кереп киткән, ул күбрәк Мишерский йорт дип әйтәбез инде. Ул менә ул әйтергә кирәк, Крым ханлыгының кала иң соң яшәгән дәүләтләрдән 1681-гә кадәр яши. Әлбәттә, ул башта бәйсез дәүләт булса, соңыннан ул тулысынча урыс дәүләтенең бер инструментына гына әйләнеп бетә. Әмма ничек кенә булмасын, анда үз династиясы була, анда әле морзалар нәселләре кызык тарихлы, әмма соңыннан менә урыс дәүләтендә теге чуалышлар вакытында да бик актив зур роль уйный, татар факторын тота, ничек кенә булмаса да. Мин моның янында менә Урта Азиядагы булган дәүләтләрендә әйтәсем килә. Алар татар ханлыклары эченә кертмәсәк тә, алар менә теге бөтенебезнең тарихы белән кызыксынганнар. Менә мин әйтәсем килә, Үтәмеш Хаҗи, алар анда китеп дәүләт коргач, үз тарихларын язар өчен, мәсәлән, Түбән Иделгә Үтәмеш Хаҗины җибәрәләр, яздырып алалар. Белеп торганнар. Шул ук Абулгази, мәсәлән, Хива ханны, ул да шулай яза, бөтен гомуми татар тарихын яза. Бу дәүләтләр бер-берсе белән бик бердәм булып торганнар. Шундый бердәм дөнья инде ул Урта гасыр дөньясы дип әйтик. Менә китаплар турында сүз башлагач, теге кара китапны күрсәтик әле. Бу Умдәтул Әхбар дип атала. Умдәтул Әхбар Абдулгафар Кәрими, ул 18-нче гасырда Крым ханлыгында аны ул әйтергә кирәк, менә Мамай мирзаның төп варислары, нәселләреннән. Ул инде монда яза Алтын Урда һәм Крым ханлыгының тарихы. Шулай монда бераз Казан ханлыгы тарихы да бар. Монсы транскрипция һәм факсимиле. Шулай русча тәрҗемәсе дә бар аның. Үтәмеш Хаҗи инде ул 1551-52-дә язылган. Казан ханлыгы җимерелгән вакытта идек. Аны менә Урта Азиядагы Шибан нәселләре җибәрәләр Түбән Иделгә, Хаҗи Тархан ханлыгына. Һәм алар анда булган бөтен информацияны җыеп менә шул бер шундый кызык бер тарих яза. Әйтик, аның тулы нөсхәсе Ризаэддин Фахретдин нөсхәсе дип атала. Ул бүгенге көндә Төркиядә, Зәки Вәлиди китапханәсендә, аның кызында без аны ала алдык. Һәм бүгенге көндә аның да русча тәрҗемәсе дә бар, фәнгә кереп киткән. Тарихи хезмәтләр турында әйткәндә, Кадри Галибекне дә искә төшерергә кирәк, Касым ханлыгында. Ул үз хезмәтен язган 17-нче гасырның башында, 1602 елда. Ул менә бу тарихи хезмәт татар историографияның бер шундый бер мотор үрнәге булып тора. Аннан килеп инде менә иң кызыклы ханлыкларның берсе, шактый нык өйрәнелгән дип уйлыйм, бу Себер ханлыгы. Менә бу ханлык турында нәрсәләр әйтергә мөмкин? Себер ханлыгы дип әйткәндә инде ул Шибан улысы дип әйтергә кирәк. Менә Жучиның, Шыңгыз ханның улына Жучиның 15 улы булган дип бүгенге көндә аңлыйбыз инде. Аның 3 нәселе идара иткән. Менә Шибан нәселе, алар соңыннан Алтын Урда җимерелә башлагач урталыкка чыкканнар. Алар Себердә яшәгәннәр, Көнбатыш Себер территориясында дигәндә. Алтын Урда җимерелә башлагач, алар хәтта сарайда берничә хан утырган, соңыннан үз улусларында берничәгә бүленәләр. Тайбуга улысы дигән сез инде ул әйткән китап буенча. Аннан соң Хаҗи Мөхәммәд анда менә Шибаннар бүленә. Соңыннан Абулхайр вакытында
bir зур бер дәүләт шикелендә әйтик. Аннан Мөхәммәд Шейбани менә 15нче гасырның соңы 16ның башы китеп Тимурлылар үзләренең дошманнары булган, Алтын Урданы җимергән Тимурлы нәселләрен куып чыгаралар һәм менә Бабур бар, Бабур нәмә бар әйме Индиягә китеп империя великих моголов диләр инде алар коралар менә бу Тимурлылар. Аларны аннан куып чыгарып, шунда дәүләтләр коралар. Ә калган өлешендә инде соңыннан бик билгеле Күчем хан ул берләштереп өлгерә ала. Хәтта Казан ханлыгы җимерелгәннән соң Казан ханлыгы зур өлешләрен үз кул астына ала. Аны инде беләсез, Ермак казаклары беренче сугыш җиңеләләр әлбәттә басып алу булмый. Соңыннан әкрен генә басып алу, менә Строгановлар урысларның әкрен генә алар белән сугыша 18нче гасырга кадәр ул дәүләт яшәгән әле. Әлбәттә зур төп өлешләр аның җиткән. Кырыс җир бит анда бар. Кырыс җир, әмма аның бит теге менә бүген Казакъстанның, Төньяк Казакъстанның далалары, аларның җирләре шулай. Алар анда калмыклар килә, һәм калмыклар белән алар калмыкларның кияүләре, аның оныклары, әйтергә кирәк, Күчемнең нәселләре Касым ханлыгында әсир алынганнары хан булып та утыралар әле 3 хан минем белгәнем кадәрле. Менә Күчемнең нәселләре соңыннан историографиягә теге башкорт восстаниялары дип кирип киткән. Менә ул Күчем восстаниялары инде шунда алар теге үткәргән урыс дәүләтенә каршы көрәшкәннәр алар. 18нче гасырның башына кадәрле ул дәүләт формасында алар хәтта салым да җыеп йөргәннәр. Соңыннан да әлбәттә юкка чыгалар урыс дәүләте, анда теге шәһәрләр корып, крепостлар корып, соңыннан тулысынча кулына алып бетерә. Себер ханлыгы әлбәттә татар дәүләтләре арасында дәүләтебез тарихында зур бер роль уйнап тора. Әлбәттә бүгенге көндә бигрәк тә Себер татарлары безнең бер зур бер генә бер компонент. Менә ул аларның милли тарихы дип әйтик, милли дәүләт тарихы. Шуңа күрә әлбәттә ул татар ханлыклары эчендә санала. Һәм историографиядә ул менә 16нчы гасыр белән бетерергә тырышалар. Шунда бетмәгән, әлбәттә әйткәнемчә 18нче гасырга кадәрле яши. Менә безнең узган тапшыруларны тыңлап барган коллегаларыбыз да шундый сорау туган. Мәсәлән, моголлар бар һәм монголлар бар. Менә булар икесе ике төрле халык, ничек аларны аерырга дигән сорау бирделәр. Монда ике төрле карарга кирәк. Мәсәлән, әсәрләрдә монгол, могол ул төрлечә кирип китәргә мөмкин. Һәм Чингис хан вакытында монголларны могол дип, шул ук Европа историографиясында да, Иранда да кулланырга мөмкиннәр. Ә халык шикелендә караганда, әлбәттә, монголлар бар, Чингис хан монголлары. Ул династия исеме, Чингис хан үзенә монгол исеме ала һәм бөтен менә бу ул вакытта политоним буларак кулланылган татар исемен үзгәртә, монгол исеменә үзгәртә. Бөтен җирдә үзгәреп бетә. Мәсәлән, Алтын Урда, Хулагу территориясендә ул монгол түгел, татар исеме астында һаман дәвам итә. Хәтта Кытайда Юань империясында татар исеме астында итә. Шулай да монгол исеме менә ул халык билгеле булып китә һәм бүгенгә билгеле булган халка монголлар менә ул исемне алалар. Ә менә Шагатай улусында бүгенге көндә аңлатмасы юк, татар исеме тулысынча юк дип әйтик Урта Азиядә. Ә менә анда Урта Азия икегә бүленә, утырак тормыш һәм күчмәннәре тулысынча үзләренә могол исеме ала. Әмма алар әлбәттә төрки булганнар. Ул моголлар зур территорияны биләгәннәр. Бүген көндә менә Көнчыгыш Төркстан, Уйгыр территориялары, Урта Азия бүген көндә билгеле булган әйме. Бөтенесе һәм Казакъстанның менә Алмата җирләре, Җидесу, Семирешье дип әйтелә инде. Ул тулысынча Шагатай улусының төп җирләре. Менә Алтын Урданың сул кулының ханнары Җәнибек белән Керей Казаковай дип инде казаклар китәләр дә, соңыннан менә моголларны берләштереп, сул кул күчмәннәрен дә үз кул астына алып, яңа бер милләт барлыкка килә. Казак дигән милләт барлык, Казак дигән инде. Шуңа ул могол исеме бетә. Менә ике халык турында сүз бар әлбәттә. Менә Тимурилар Шибани нәселе куып чыгарганнан соң Индиядә империя великих моголов дәүләтен коралар. Аны беләсез инде Һиндстан гына бетә. Ул термин исем буларак китә, могол исеме шуннан китә. Димәк, менә Урта Азиядә, кайбер башка җирләрдә монголларны могол дип атаганнар. Шунда буталыш булган. Шуңа күрә шундый буталыш барлыкка килә. Инде менә бүген сөйләшенгән бөтен шушы фикерләргә йомгак ясап бу сорауга җавап бирелер дип уйлыйм. Менә бу без карап үткән дәүләтләр, ханлыклар барысы да татар компоненты белән бәйледер дип уйлыйм, чөнки аларда бит бүгенге көндә дә менә без аңлый торган, безнең телдә сөйләшә торган, безнең йолалар белән яши торган халык көн күрә, шулай бит. Татарлар. Әлбәттә, мәсәлән, зур бүгенге көндә татар дигән халык бар әйме. Ул әлбәттә берничә компонент инде аның барлыкка килә. Менә этнографик группалары бар. Иң төп өлеше инде аның, иң зур өлеше әлбәттә
Идел Урал татарлары, Ялгыш Кошан Казан татарлары да дип әйтәләр. Үзе ул Идел Урал татарлары 2 компоненттан тора, Мишәр һәм Казан татарлары дигән компоненттан тора. Менә икенче кала зур бер компонент Крым татарлары. Ул инде бүгенге көндә аерым милләт итеп тә үзен саный, әмма мин Крымнар белән бик күп эшлим һәм бик күп танышларым, дусларым бар. Алар әлбәттә үзен татар дип беренче чиракта һәм безнең белән бик якын. Әмма менә әйткәнебезчә, ул бит Османлы дәүләте кул астында булган. Соңыннан тулысынча төрек, менә ул дәүләт системасында бөтен җирдә язма әсәрендә, менә телдә Абдулляфар Кәрими дә ул Османлы телендә язган, Крым татар телендә түгел. Менә шуңа күрә бүгенге көндә аларда фигыльләр татарча калган, менә калган төрек ниек күчкән. Төрек теле белгән кеше Крым татарлары белән бөтенләй проблемасыз сөйләшә, әмма шул ук вакытта татар теле белгән кеше дә рәхәтләнеп аралаша ала, бернинди проблема юк. Касым татарлары инде белгәнебезчә бигә калган, алар Мишәр группасы эченә дә кергән, аларның аерма юк. Астрахань татарларында шулай ук телдә аерма юк. Мәсәлән, йорт татарларын әйтик, Астраханьда соңыннан киткән татарлар белән берләштерсәк, мәсәлән, йорт татарларының әйтик җырлары бар, язган әсәрләре бар. Карыйбыз, шул безнең Казан татарына бик якын инде, билгеле, шул ук тел дип әйтик. Себер татарларына килгәндә инде алар бераз гына беренчедән шуны әйтергә кирәк, үзләрендә бик күп диалект. Шуңа күрә анда әдәби тел менә төрле көчләр аларны үзләренә тел ясарга, башка милләт дип бүлгәләргә тырышса да, әмма алар үзләрен татар дип атый. Теге халыкны берничә гына алып китеп булмый, чөнки ул татар дәүләте, шул Себер татарысы да татар системасында берләшкән, безнең милләт эченә кергән бер этнографик группа. Әлбәттә бүлеп була, аны бүлүчеләр теләсә әйтергә була, әмма бүлгәннән соң димәк ки уйларга кирәк, ул яңа үзенә тарих ничектер бер аңлатма булырга кирәк, татардан аерым бер мөмкин түгел. Мәсәлән, Крымнар эчендә дә андый бер әйбер эшләргә теләделәр, Крымлы дигән сүз белән. Аннан соң үз галимнәр әйтә, ничек инде без Крымны әйтә алабыз, безнең бөтен тарих татар дип аталган. Сез моны ничә йөз елларны алып ташлый алмыйсыз. Себердә дә шундый хәл. Себерле дигән исем кушып, ниндидер бер милләт ясау мөмкин дә, ул милләтне бетерү дигән генә сүз әлбәттә. Димәк, безгә бүгенге көндә берләшү һәм дуслык турында сөйләшәйек. Әйе, ул бердәмлек менә төрки татар дәүләтләренең бердәмлекнең нигезе булган. Менә өч төп күренешне менә анарга игътибар итәргә кирәк. Беренче чиратта ул менә татар элитасы, әйеме, бөтен татар дөньясын берләштергән, юкка гына менә тарих фәнендә пакс татарика дигән термин белән мин бик килешәм. Аны татарчага тәрҗемә итсәк, татар дөньясы, әйеме. Беренчедән ул татар элитасы, әйеме. Икенчедән ул ислам дине, һәм өченчесе бердәм культура һәм Чингисхан нәселе. Әйеме. Менә шушы дәүләттә бер инде Алтын Урда кайбалчыклары барсы. Әйе, менә Алтын Урда варислары һәм менә шушы төрки татар дәүләтләре элитасы, алар үзен бердәм итеп кабул иткәннәр. Юкка гына алар бер тәхеттән икенче тәхеткә күченеп йөрмәгәннәр. Әйеме. Кырымда Казан ханлыгында Сахиб Герайны мисал өчен алып була, әйеме. Астрхан ханлыгын алыйк, Себер ханлыгын, Мамыкны искә төшерсәк була. Ул 1496 елда Казан ханы була, әйеме. Һәм әңгәмәне нукта куеп инде, без аларның варислары дип авыз тутырып әйтә алабыздыр. Әлбәттә. Бик зур рәхмәт сезгә бу тапшыруда катнашуыгыз, фикерләрегез өчен. Алдагы тапшыруларда да иншалла дәвам итәрбез дип өметләнәбез. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта тарих фәннәре кандидаты Илнур Миргалиев һәм шулай ук тарих фәннәре кандидаты Ленар Абзалов булды. Алар белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк, татарлар икәнебезне истә тотыйк.